Менин фикерлерим бик яхшы, чөнки язып отырган вакытта исемә төшердем, мин инде күптән диктантлар язганым юк. Татар телендә генә түгел, бөтен телләрдә язганым юк. Һәм мин үзем кызганычка каршы татар мәктәбен бетермәгән идем, ләкин мин 4 ел мәдрәсәдә укыдым һәм шул еллар исемә төште. Чөнки соңгы тапкыр татар телендә мин шундай диктант язган булгандыр дип уйлыйм мин. Һәм ниндидер шундый ностальгия хисләрен тойдым. Билгесе турында белмим, яхшы билге дип өметләнәм, дүртле булырга тиеш дип тегәл дип уйлыйм, ләкин кем белгән, бәлки биштедер.